Исәннәрмесез, дусларым? Барчагызга да ялкынлы кайнар сәламнарымны юллап калам. Кая карама, бар җирдә яңа ел рухы, Без дә бит бу зур бәйрәмгә җиң сузганып әзерләнеп йөрибез. Бу тамашаны Алла бирсә 31 декабрь көнне Мәйдан каналында карарсыз дип өметләнеп калам. Монысы кырыш өлеш булды. Хәзер сезне лаеклы хит катнашучыларының кайнар яңалыклары белән танышырга һәм кунакларыбыз белән аралашырга чакырып калам. Кызгалдык? Җырчы Альбина Кармышева иҗатын яратучыларның иң өлкәненә 80 яшьтән артык икән. Яңа клипны караганда шул әбиләрне искә алам. Вәт шаккатырып утыралар ди Альбина. Сүздә юк, беренче мәхәббәт дип моңайган Кармышеваның джаз браз белән төшергән клибы бомба булды җәмәгать. Әйдәгез бергәләп карап алыйк әле. Дорогие друзья, дорогие музыканты, мы набираем на международный кастинг самых талантливых, самых амбициозных и крутых ребят, с которыми мы будем гастролировать по всему миру. Ваша задача сегодня показать не просто свои музыкальные таланты, а также у вас будет уникальная возможность раскрыть новые грани своего мастерства. Желаем вам удачи и успеха. Без башлыгыз! Езгәне чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Миллион сүзләрдә аз бит, аңлатырга минем хәләтне. Ничек әйтим, ничек белгертим, сулышыма синең кирәкне. А как вас зовут? Генри, можно просто Генри. А вы поете? Да, Сез татарча җырлыйсызмы? конечно, Лар. Әйдә җырлыйк. Немного не в моем стиле. А вот так? Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Кемдер югалта, синеке булган ул сиңа кайта. Езгән чакта тормыш елгасында ярлар бер-берсен очрата. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне. Ишетәсеңме, ишетәсеңме, ишетәсеңме син әндәшәм. Ышкындырма бәхетеңне, җибәрмә мәхәббәтеңне.
Күптән түгел дуслар, гармунчылар көне булып узды. Җырчы Илгиз Хәсәншин үзен оста гармунчы дип санамаса да, бу өлкәдә берникадәр тәҗрибәсе булуын әйтеп узды. Илгиз үзенең остазы, Татарстанның халык артисты Кирам Сатиев белән төшкән фотосында күрсәтте. Кирам абыйда укыгач, осталарның остасы буласың түгелме соң инде син, Илгиз? Авылыбызны бүлеп ага, суакка суының сулары. Сүзелмейді үтіп киде сап яшьлегенең еллары. Нигә яшьлек тормый икән, бер урында тукталып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән, бер урында тукталып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Әрәмә шымыртылары шәшәң атамай җитсә, яшь чактагы матур көннәр мәңгегә кала истә. Нигә яшьлек тормый икән, бер урында тукталып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән, бер урында тукталып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Ямледә авыл кишеләре, сандугачлы җәйләрдә. Яшь чактагы гомерләр бит онытылмый бер көнгә дә. Нигә яшьлек тормый икән, бер урында тукталып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән, бер урында тукталып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән, бер урында тукталып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Нигә яшьлек тормый икән, бер урында тукталып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Туган авылыбыз кебек, көн сайын матурланып. Көн сайын матурланып. Алмаз Мирзаянов шаңгыда шу буенча менә дигән спорт остасы икән. Тик узган ел җырчы бөтенләй шаңгыга басмаган. Сәбәбен кышның булмауы белән аңлатты. Быел шуарга исәп, шаңгыда шуа башлаганыма 5-6 ел бар инде диде Алмаз. Алмаздан шаңгыда шу буенча мастер-класс көтәбез.
Өкінмәбіз дия кеткен едік айрылып. Тек соң өкінідірі яшибіз гүл сағына. Ялғышырға язған екен бәхетебіз кетілді. Өзіңді бит ұнытмаған әлі білмейдесің мен. Шәптен түгел хәлләр икебезнең дә. Сағынабыз, юқсынабыз, тек сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптен түгел хәлләр икебезнең дә. Сағынабыз, юқсынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Достым, мен сенің ярдәм керек еді. Йөргән қызыма тәкъдим ясара булдым. Тәкъдим? Әйе. Сен бит йөргән кызың да юк иде әле. Біз йөргәнә башладык. Ага. Һәм Тимернең кызы вакытында суасым килә. Кем дөрестлисең? Сен үзең дә шулай йөрдең бит. Ул итен әле кашан булган әйбер. Әйдә, аны искә алмыйк. Нинди ярдәм? Күрешкәндә китәсең гел, ашыгам дигән булып. Үзең ничә мәртәбә карыйсың бит борылып. Күренә күзләреңнән үк йөрәгеңнең ялкынна. Хәлләремне сорашасың, әллә кемнәр аркылы. Шәптен түгел хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптен түгел хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Шәптен түгел Айнур Галлямов инса дуслары хозурына яңа җырын тәкъдим итте. Җыр «Гафу ит мине» дип атала. Гафу ит мине, танышканга йөрәгеңне яралаган. Әйбәт, җырның кемгә багышлануы, кемнән һәм ни өчен гафу үтенүең турында да ачыклык кертсәң иде, Айнур. Булышам дип кулын сузганнар юк, күтәрергә баскыч куйганнар юк. Үзем барам юлларымны ярып, туктап калган кай вакыттары. Җиңел түгел алга барулары, җиңел түгел туктап калулары. Җиңел түгел
baribir sınıp kalmam. Var kişiге sirler aşıp bulmay, yaşırırlık sirinde yukanday. Kimler nişik nindi usul bilen, küterilgen yugarga minigen. Jingil tügel alga barulары, jingil tügel tuttap kalulары, jingil tügel hayal dileklerine, küngilge kümen barulары. Jingil tügel maksat kayırışı, jingil tügel dilemi bir işi. Tik şulayda üzem alga baram, min ışanam baribir sınıp kalmam. Turmuşumdan alay zarlangаны yok, başkalarga kinilep karagаны yok. Bulan bәхетемне шиткә чәчмим, барлыгыма риза булып яшим. Җиңел түгел алга барулары, җиңел түгел туктап калулары, җиңел түгел хыял теләкләрне, күңелеңә күмеп барулары. Җиңел түгел максатка ирешү, җиңел түгел теләми бирешү. Тик шулайда үзем алга барам, мин ышанам барибер сынып калмам. Тик шулайда үзем алга барам, мин ышанам барибер сынып калмам. Мин ышанам барибер сынып калмам. Дуслар, каршалыгыз, лайыклы хитнең даими кунагы, ул да булса Гөлназ Гафурова үзе. Хей! Исәнмесез? Сәлам Гөлназ, хәлләр, кәйфләр ничек? Сәлам, сәлам. Аллага шөкер, бер кие. Шулай теге моңсу тавыш белән генә әйбәт, Аллага шөкер дип ничектер бар өйрәнмәгәнмен. Теге юлы килгәндә көр тавыш белән матур итеп сөйләшкәнең берәрсе булмагандыр Гөлназ. Шабабыз, йөгерәбез. Аллага шөкер. Менә шушы Гөлназ кирәк тә инде безгә. Гөлназ, инде менә шундырак мәгълүмат килеп иреште. Динә Гарипова белән дуэт башкару теләге бар икән дигән. Бу ничегрәк? Шуны менә безгә аңлатыбрак сөйләсәң иде. Instagram шилтәрләрендә Дина Гарипованың битендә конкурс игълан итте инде Дина һәм инде. Әйе, һәм инде шунда катнашырга булдым. Чөнки Габдулла Тукай туына 135 ел, 26 апрельдә һәм инде минем тәфтиләү җырым шул көнгә багышлап мәйтәм Дина Гарипова белән дуэт җырласак бик шәп булыр иде. Ул анда дуэтлар конкурсын игълан итте. Гөлназ, менә күптән түгел генә күркә өмәсе үткәрдең, имәме? Аллага шөкер. Менә шул өмә турында да менә каз өмәсен күргән бар инде әлбәттә, имә. Менә күркә өмәсенең үзенчәлекләре турында да сөйләп алсаң, гомумән ничек ул, нәрсә ул? Шул каз шикелледер инде, каз өмәсе шикелле. Юк, җиңелрәк дип әйтим, ул тавык шикелле. Тик зур. Ну, йылкырга дип әйтәм. Йылкырга монда инде өмә турында сүз бара. Кечерәк шулай бит. Юк, ул зуррак, тавыктан зуррак, ә йылкырга тавык кебек йылкына. Каз кебек түгел, каз авыррак. Монда инде теге 5 куллап кирәк, ә монда бармак белән генә шалтыр. Әние, мин алма апа өмә уздырып, әйбәт иттереп кенә тиз генә берничә вакыт эчендә йылкыдык. Эшләп алдыгыз. Әйе. Бик рәхмәт Гөлназ.
Бик зур Рәхмәт сезгә. Аралаштык, сөйләштек менә. Күркәләр турында да информациялар белештек. Тагын көтеп калабыз. Һәм инде Гөлназ, матур теләкләреңне матур итеп мәйданларга менә лайыклы хит тапшыруда хәзер нәттә безне карап торышларга теләкләрне әйтеп узсаң. Кадерле тамашачыларым, сезгә бик зур рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Һәм инде 2021 елда Габдулла Тукаебызга 135 еллык юбилее. Һәм инде кадерле тамашачыларыбыз, сездән лайк көтеп калам, чөнки шундый зур чарада катнашып бездән бүләк булыр иншаллах. Нәкъ ташлай. Рәхмәт. Ә хәзер килик дуслар. Маңлы
Dostlar, менә бит ул бездә кунакта Әминә Әхмәтҗанова үзе. Сәлам, Әминә. Исәнмесез, Илгәрә абый? Ай, субханалла. Ничек кәефләрең синең? Рәхмәт бик зур. Минем кәефләрем бик яхшы. Ә сезнең ничек? О, минеке дә Аллага шөкер, бигрәк тә шушындый матур күлмәктән, матур түбәтәйдән бастырган кызны күргәч, кәефләр тагын да күтәрелеп китте. Әминә, кайда укыйсың син? Яраткан фәннәрең нинди синең? Әйдә. Мин лицей инженер үзегендә укыйм. 4нче сыйныфта. Минем яраткан фәннәрем татар теле, рус теле, музыка һәм физкультура. Менә бит, нәкъ тә балачакта мин шушы фәннәрне яратадыр идем. Бигрәк тә музыка белән физкультураны. Менә шу. Яраткан җырчыларың кемнәр синең? Минем иң яраткан җырчыларым Эльвира Калимуллина, Уитни Хьюстон һәм Кристина Агилера. Ай, берәрсенең концертында булганың бармы? Әйе. Кемнекендә? Эльвира Калимуллина. Менә бит ошадымы соң? Әйе, бик ошады. Ой, менә күзләреңнән, сөйләшүеңнән теге энергия бәреп ташып чыкты. Буш вакытта ниләр белән шөгыльләнәсең? Буш вакытында мин курайда уйныйм, китап укыйм, әнем белән уйныйм. Афәрин. Китапка килгәндә нинди китап укырга яратасың? Менә соңгы китап ниндине укыдың? Гарри Поттер. Гарри Поттер. Ой, без вообще ошаган синең белән. Кара әле. Бөтен яктан да. Үскәч кем булырга хыялланасың син? Мин артист булырга хыялланам. Алла берсә. Менә Кыш бабайга хат яздыңмы әле? Әлбәттә яздым. Нәрсә сорадың? Әйтмим. Нишләп? Ярар, аңса сер булып калсын. Шуннан да Алла берсә, әлеге хыялларың барысы да тормышка ашыр. Алла берсә, һәм инде әйдәле. Әминә, үз теләкләреңне әйтеп устың мәйданларга. Теләкләреңне әйдә. Мин сезгә шатлык телим, сәламәтлек телим һәм зур уңышлар телим. Амин, амин, амин. Һәм әлеге клиплар өчен Лайк. лайклар куярга онытмагыз, дуслар. Әйдәгез бергәләп карыйк әле чираттагы клипны.
Шулпан Ахмаджанова Queen халыкара журналында чыккан. Шибәр һәм уңышлы хатын-кызлар турындагы язмалар арасында мин дә бар. Интернетта аз утырсам да, сирәк-мирәк кенә хәбәр куйсам да, минем белән кызыксынуларына сөендем ди Шулпан. Татарстан горурлыгы демичә нәрсә дисең? Афәрин Шулпан. Matturlandım, üyəzləndim, yasandım. Şadlığımdan uçraşuğa, yanlarına aşkındım. Küttüm, zarğıb bittim, nigəsin seni kilmədin. Seni şunday aldaqşı dip bilmədim, min bilmədim. Küttüm, zarğıb bittim, nigəsin seni kilmədin. Seni şunday aldaqşı dip bilmədim, min bilmədim. Senin işin yalğan söylәү durmay ikən bir nigə. Demək indi suyuqsың salınğan şunday küygə. İndi hazır kişir demə, yaratam dip aldama. Məhəbbət degən hislərdə yürək dik bir aldana. Saf hislərini öşürmüylar jillərgə. Sözlərini uynab tügül, kirək uylab söylərgə. Neşəşsən şuna jəyarsan dip xalıq bilib əйтə. Senen kebik aldaqşılar yalğız qalalar həttə. Айгөл һәм Ришат Шайхетдиновлар коронавирусқа зарланып алды. Bütün planlarını bozdu. Artistlar үшін аяк астыннан җирне тартып алган сыман булды. Концертлар юк. Халык белән аралашып булмый, очрашып булмый. Икебез дә сәхнә кешесе булгач, пандемия ипи безне алды ди Айгөл. Әле дә ярый, артистлар шелтәрле бизнеска кирип китте. Шайхетдиновлар да шуның белән көн күрә икән. Әнә. Biz iki yarda, gönlür ağlardan.
Yazmışlarda bir bizning yolg'ishlar his tuyg'ular xiyollarda yurakdagi sog'ishlar aydaykan bir qo'lingni qora qarshi bosingda umid mashaqqatlaringni qo'shlashirga oshiqma Canlıqayım yanımda sen var şaqda Əyrəyirkən bir qolunu qara qarşı basıqda Umid məşəqqətlərini xoşlaşırğa aşıqma Əyrəyirkən bir qolunu qara qarşı basıqda Umid məşəqqətlərini xoşlaşırğa aşıqma Umid məşəqqətlərini xoşlaşırğa aşıqma Xoşlaşırğa aşıqma Liliya Vahitova Matruşkalar jirining tarixi turunda söyledi. Jirining so'zlarin yoqtashim Ramziya Zinnat yozdi. Ul Iroqda Italiyaning Sardiniya o'travida yashaydi. Oy. Yıl sayın Boshqirdistonga qaytib yurib, onun bilan yozgan jirlarimiz boyta. Ularni menga tugul, boshqa artistlar da boshqaradi Liliya xonim. Ul Matrushka jiriga yaratuvin, onun tamli ham foydali bo'luvini da aytdi.
Дуслар, студиябызда кунакта Татарстанның ат казанган артисты Гөлнара Тимирҗанова үзе, дуслар, менә бит, кем уйлаган? Шулай итеп мин Гөлнара ханым янында басып, аның белән әңгәмәгә кереп, сөйләшеп утырырмы дип субханалла әйтәм. Ничек хәлләр, Гөлнара ханым? Хәерле көннәр димме, кичләр димме, һәммәгезгә дә уңышлы көннәр һәм тыныч төннәр. Амин, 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 амин. Барчагызга да зур сәламнәрне җибәреп һәм сиңа да илгәри зур сәламнәрне җибәреп, синең иҗатыңның шулай ук, сезнең иҗатыгызның шулай ук. Бик карап барабыз, бик матур ичинап. Бик матур җырлар, җырлыйсыз, башкарасыз, иҗади уңышлар һәммәгезгә дә. Амин, амин. Бик зур рәхмәт, Гөлнара ханым. Сездән мондый сүзләр ишетү минем өчен горурлык дип әйтим. Илгәрәй барлык тамашачыларда мине югалдың, кайда югалдыгыз дип бу сораулар инде һәм мин төшемә керә башлады. Бер кайда югалмадык. Бер кайда да югалмадым, әмма ләкин нәрсә дип әйтим инде. Сез бит инде беләсез, кичкенә кызым белән, Айзифа белән әзрәк өйдә утырып алырга туры килде, чөнки ул минем күптән көтелгән кыз балам, җимешем, яшәртә хатын-кызны тагын бәби табу. Менә шуңа күрә мин рәхәтләндереп өйдә утырасым килде, чөнки улымны гел машинага утыртып, гастрольләрдә үстергә туры килде. Мин сезнең бик нык аңлыйм, чөнки минем дә ике кызым үсеп килә. Адиләм һәм Камиләм. Субханалла, субханалла. Гомумән, Instagram сезнең өчен реклама, шулай бит? Минем өчен реклама ие. Аралашасызмы үзегезнең подписчикларыгыз белән? Бик аралашам. Алар миңа теге үземнең шәхси директиләр бит инде. Үземнең кабинетыма язалар инде. Менә шунда мин кереп аларга ниндидер матур сүзләр язып куярга тырышам. Чөнки бүгенгесе көндә һәрбер тамашачың сине, менә ул сиңа вакыт табып язган икән нәрсә, синең иҗатың белән кызыксына икән, бу бит бик зур бәхет. Синең җырларың, синең уңышларың алар тарафыннан килә. Шулай дөрес. Шуңа күрә минем өчен ул әлбәттә бик шатлыклы вакыйга. Һәрбер язган тамашачыга сәламнәр әйтеп мин, Аллаһка шөкер, бик яратам барсын да. Сездән теләкләр, Гөлнара ханым, әйдәгез мәйданларга. Беләсезме, менә хәзер бит инде безнең шушы ничек дип әйтим, менә шу авыр гына булды бит инде бу елыймы? Аллаһка шөкер, теге минем фәкать гаиләмә әллә нинди авыр көннәр килмәде. Аллаһка шөкер, авыртмадык. Авыртырга язмасын. Менә шуңа күрә, менә бу иске елны матур гына иттереп, һәммәбездә уздырып җибәрик. Әмма ләкин ачуланып, үпкәләп калырга ярамый бу елга. Менә ничектер үткәрә белергә генә кирәк. Йөрәктән китсен үз юлы белән һәм яхшы әйберләрне калдырсын, начарларын үзе белән алып китсен. Һәм инде киләчәк яңа елыбызда һәммәбезгә дә саулык, сәламәтлек, дуслар. Саулык, сәламәтлек булса, менә ничек әле без сөйләшеп торабыз. Саулык булса, сәламәтлек булса, барысынданың теге акчасын да табырга була, барысын да эшләргә була. Бәхетләр телим. Шын бәхетләр менә. Менә оппак менә ничек әле без сиңа басып торабыз. Шундый оппак карлар белән бәхетләр алып килсен. Ай, бик зур рәхмәт, Гөлнара ханым. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, булганыгыз өчен. Һәм инде яңа иҗат җимешләрен сездән шулай көтеп калабыз, Алла. Зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Мәйданнар белән бергә булыйк. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Хәзер клип, дуслар, әйдәгез. Һәр
Әле генә сез лайыклы хитның 10 клибын карап уздыгыз. 10 җырның кайсысы лайыклы хит булыр? Абсолют җиңүче исеменә кем лайык, дуслар? Моны бары тик сез генә хәл итәсез. Хәзер үк аласыз планшет, аласыз кәрәзле телефон, яисә компьютерга чумып, мәйдан.тв сайтына кирип, яраткан җырыгыз өчен ишарә кирәк? Әлбәттә, тавыш биреп алырга кирәк. Ә мин исә сезнең белән бер атнага сау булашып торам. Югалмагыз. Тиздән күрешербез, дуслар. Иң изге теләкләр белән сезнең кем булса инде? Илгәрәй, әлбәттә. Илгәрәй.